Сиңа дип сөекле фәрештәм иртә таңнан торып лилияләр чәчкәләре җыясы килә. Әмма ни соң ул чәчкәләр? Алар бит синең янәшәңдә үз матурлыгын югалталар. Син бар җиһанның гүзәл чәчкәләренә лаеклы. Шушы юллар белән башлана Югары Терешка авылында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Рәхмәтуллова Лилия Фәйзрахман кызына багышланган котлау сәламе. Бүген 18 июль көнне ул үзенең 40 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шул уңайдан җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы аңа кызы Ләйсән, кияве Азат, оныклары Булат һәм Данир җиткерергә ашыгалар. Адәм баласының 2 фәрештәсе була бу җирдә диләр. Минем дә Аллага шөкер, шулай ук 2 канатым, 2 ышанычым, әткәм һәм әнкәм бар. Мин бәхетле бала. Чөнки олы мәхәббәт җимеше булып якты дөньяга туып, бүгенгесе көнгә кадәр бәхет татып яшим. Бүген асыл фәрештәм әнкәемә 40 яшь. Үзенең яшенә карата ул бик акыллы, төпле тәҗрибәле, сабыр, шуның истәвенә алыга карап матур яши белүче хатын. Кечкенәдән үк әнкәйдән бар нәрсәгә өйрәнергә тырыштым. Аны район күләмендә бар да белә һәм таный. Тик минем сыман эшен күрә белүчеләр бармы икән? Моңлы сандугашымның рухи дөньясы таң калдырырлык. Авыр чакларга түзә белүче. Пәйгамбәрләр сабырлыгына ия булган бу хатын алдында түбән генә башын иеп, әнкәй, син маладис диясем килә. 4 балалы гаиләдә туган сөеклем кечкенәдән үк эшкә өйрәнеп үсә. Үзенең мәхәббәте авыл егетен очратып матур гаиләләрен коралар. Икесе дә иҗатка гашыйк булган кешеләр арасында булган мәхәббәт турында сөйләп тә бетергесез. Алар минем үрнәк илгеләрем бүгендә. Әнкәй белән хәзердә чәй табыны артында утырганда сабыр күзләренә карыйм да таң калам. Аның бер генә дә кәефе юкка барга төшми. Без булдырабыз диде алга атлый. Әлеге булдыра алуын авылдашлар да белә. Бушка гына түгел, аның озак еллар авыл администрациясе башлыгы, авыл мәдәният сарае җитәкчесе буларак эшләп килүе дә бишлелек аның. Эшен яратып башкарса да, беренче урында барыбер гаиләсе булды. Башлап мине, хәзер инде 2 татлы оныгы өчен җан атып үстерешеп яши ул. Бүтән ярдәме безнең өчен. Тәмле пешергән ашлары турында сөйләп тә бетергесез. Кияве белән дә алар бик тату дус килеш аралашып яшиләр. Минем төшем 1 миллион ди Азат. Ул безнең таяныч та, ышаныч та. Бар булганың өчен, безгә бәхет бүләк иткәнең өчен рәхмәт сиңа. Алда да үзеңнең тәҗрибәң, акылың, булдыклыгың аркасында сабырлыгың белән бер рәттән кабат безнең гаиләне берләштерә ал. Түземлегең өчен рәхмәт. Әткәй белән парлы канат кагып үтсен алдагы гомерегез. Ә юлыгызда чыккан киртәләр, алар тормыш хатасы булып кына калсын. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Юбилееңдә котлап, саулык, сәламәтлек, олы бәхет, шатлыклар телибез. Әниебез, котлы булсын шушы гүзәл бәйрәмең. Алып килде кияү бүген олы теләк бәйләмен. Ыныкларың кушып сине әбекәй дип дәшә, дусларың тик елмаеп, яшь кыз син дип эндәшә. Дөрестән дә син бик тә яшь, бигрәкләр матур әле. Чәчәк атып яшеннәрдә яшәргә җиттем әле. Яратабыз сине, әнкәй, бар өй эшебез белән. Котлыйбыз газиз кешебез күркәм юбилей белән. Хөрмәтле Лилия Фәйзрахмановна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Яшәве ямле, син ясап биргән, җәйләрдә
көләм, син елмайганда